шушы көннәрне Юнес мәдәният сарайында узган һәрбер спектакльгә йөреп, тәфсилләп, аңлатып, профессионал күзлектән театр сәнгатен бүтән төбенә хәтта аңлаган кешеләр, шәхесләр буларак карап, һәм караганнан соң, спектакльдан соң менә безнең театр сөюче дусларыбыз, алар бит үзешчән театр вәкилләре, анда һәрберсе дә театрда профессионал белемле, югары белемле кешеләр түгел. Кемдер пешекче булып эшли, кемдер гади укытучы булып, менә шулар белән дәррәү кубып, утырып, үз фикерләрегезне белдереп, аңлатып, утыруларыгыз өчен, менә булуларыгыз өчен аерым рәхмәтләрне белдерәбез. Мин үземнең хис тойгыларымны ни өчен белдерәм? Чөнки һәрбер спектакльдан соң безгә шалтыратулар. Бик зур рәхмәт. Без моңа кадәр үзебезнең менә шушы төбәкләрдә инде эшләп тырышып эшләдек ди, ләкин татарның мәркәзе булган Казанга килеп ди. Казан тамашачысына үзебезнең спектакльбезне күрсәтү бер, менә профессионал күзлектән театр сәнгатен бүтән төбеннән белгән кешеләрдән, шәхесләрдән фикерләрне ишетү, хуплау табу һәм бу эшнең кирәклеген аңлату үзләренең тарафыннан безгә инде ул шундый рухландырып җибәрде. Шуңа күрә мин сезгә аерым рәхмәтләрне белдерәм. Һәм бу безнең беренче тапкыр бу форматта уза. Моңа кадәр әлбәттә бу фестиваль бәйге төбәкләрдәге театрлар катнашында, Татарстандагы театр катнашында уза иде, ләкин төбәкләрдән без инде менә быел аерым менә Мәдәният министрлыгының вәкилләре дә хуплар бу сүзне. Без инде төбәкләрдән һәрбер теләк белдергән театр коллективын, татар халык, татар үзешчән театр коллективын китерү мөмкинчелеген таптык менә быел. Һәм менә 12 төбәктән 14 коллективның килүе, татар театрының килүе, минемчә бүгенге көндә ул менә Шамил Закиров исемендәге Бөтен Россия Идел йорт татар театр коллективларының фестиваль бәйгесенә тулы бер дәлил булып торды. Чөнки чынлыкта да без быел бу масштабны Бөтен Россия күләменә күтәрдек. Әлбәттә, ни өчен Шамил Закиров исемендәге дигән сорауга инде без сезнең тарафтан да хуплау таптык, Мәдәният министрлыгы тарафыннан да туплау таптык. Чөнки Идел йорт фестивале безнең 19-нчы мәртәбә уздырыла. 19 ел элек шушы фестивальны татар театр, татар халык, татар үзешчән театрларны барлап, аны профессиональ сәхнәләргә шушы татар театр биналарында Казандагы күтәреп, аларга шундый мөмкинчелек тудырырга кирәк икәнлеген идеясы белән безнең Шамил Закиров чыкты. Бу идея хупланды, шуңа күрә бу фестивальне аның исеме белән атау ул бер сүзсез без киңәшләшкән вакытта 2 ел элек бу мәсьәлә күтәрелгән иде инде. Ул барыбыз сезнең тарафтан да театр сәнгате вәкилләре, шәхесләре, әһелләре тарафыннан да, Мәдәният министрлыгы тарафыннан да ул менә киң колаш белән хупланды, шулай дип әйтеп була. Һәм бу эш бүгенге көндә үзенең кирәклеге белән, актуальлеге белән аның нәтиҗәсе бар бу эшнең. Һәм менә Юнес мәдәният сарайында сорау бирәләр. Ни өчен сез шушы спектакльләрне Казанның үзәгендәге булган театрларда күрсәтмисез, Юнес мәдәният сарайында күрсәтәсез? Мин сезгә шуны әйтәм, шул тирәлектә яшәгән тамашачыдан да ихласлырак тамашачы юктыр. Чөнки менә сезгә бер генә сүз кушып әйтәм. Әлбәттә, бүтән вакытта да шундый урыннарны табарга кирәк. Кайда театр кирә алмый? Кайда тамашачы өйрәнмәгән театр карарга? Менә беренче көннән башлап әкрен соңгы көнгә хәтле тамаша заллары тулы булды. Һәм тамашачылар спектакльне карарга өйрәнделәр. Спектакльне кабул итәргә һәм артистларга ярдәм итәргә. Менә ничек шулай күтәрелә кеше? Ямагат бу бездән тора. Без шулай тәрбияләргә тиеш тамашачыны. Менә бу сезнең бик дөрес эшегез бу. Халыкны җыйдык бит. Шыгырым тулы залларга уйнадылар. Шусы куландыра читтән килгән театрлар бит, Татарстанныкынан бердә килеп түгел җегетләр. Сөйләшүләре Урвенда, шын татарлар. Шын татар телендә менә бу. Бана да яңагына өйрәнеп килүче татарча, ул да безнең бәхет. Һәм шушы театрлар анда кайтып әз генә булса да халыкны уятып җибәрәчәк. Күпмедер кеше тартылачак. Менә кайда шундый урыннар бар, кайда шундый артистлар бар. Кайсындалар күренмәгән татар театры күрмәгән.
шундый урыннарга тәкъдим итүебез бик дөрес һәм хаклы. Hürmetli jüri a'zalары, әлбәттә бу эшне башлаган вакытта безнең төп идея татар халык театрларының һәм театр сәнгатен киң колачта җыелдыру мәсьәләсе торды. Һәм бу эшнең тулы бер хәрәкәткә әверелүен теләдек. Һәм чынлыкта да быел инде бу эш башкарылып чыкты. 12 төбәктән 14 коллективның югары дәрәҗәдә, Казан тамашачысы хупларлык дәрәҗәдә килүләре һәм күрсәтүләре шушы мәдәният сарайларында. Ул инде бу эшнең дәлиле булып тора. Киләсе елда да без инде менә хәзер режиссерлар белән безнең төбәкләрдәге татар оешмалары җитәкчеләре белән сөйләшкәннән соң шундый максат итеп куябыз. Һәрбер төбәктә дә татар халык театры, үзешчән театр эшләп килергә тиеш. Әлбәттә аның төрлесенең төрле формат булырга мөмкин, төрлесенең төрле мөмкинчелеге. Ләкин бу хәрәкәт җыелгәннән соң, бу ел алар аның нәтиҗәсен күрделәр. Чөнки Галиәсгар Камал исемендә Татар дәүләт академия театрында 9 декабрь көнне узачак нәтиҗәләр ясау кичәсендә, финалда без һәрбер коллективны бүләкләячәкбез. Һәм шунысы үзенчәлекле, Мәдәният министрлыгы белән шундый килешү төзелде безнең. Һәрбер үзешчән театр коллективы белән безнең татар профессионал театрлары арасында килешү төзеләчәк. Бик әйбәт. Һәм шушы килешү нигезендә ел дәвамында эш алып барылачак. Костюмнар мәсьәләсе, декорациялар мәсьәләсе, музыка мәсьәләсе, куеласы спектакльнең репертуар мәсьәләсе. Чөнки игътибар иткәнсездер, җиңелчә генә каралган репертуарлар күп монда. Барысы да безнең милләткә хас булган мәсьәләләр, милләткә хас булган үзенең бизәкләре белән тулыландырылган спектакльләр. Менә Алла бирсә, минемчә шушы эш әле киләсе елларда да үзенең тагын да нәтиҗәсен бирер. Һәм без менә шушы килешүләрдән соң тагын да төбәкләрдә яңадан яңа халык театрлары барлыкка килер дигән ышанычта. Һәм жюри a'залары менә без шундый бүген менә нәтиҗәләр ясаган вакытта шундый нәтиҗәсен нәтиҗә без сезнең баллар нигезендә менә монда инде баллар билгеләнгән. Алар шушы үзләренең җиңүче икәнлекләрен 9 декабрь көнне беләчәкләр. Шундый тәкъдим белән чыгар идем. Безнең бар гран-при, бар 1нче урын, 2нче урын, 3нче урын, иң яхшы лират роле, иң яхшы хатын-кыз роле һәм сәнгатькә багышланган гомер номинациялары, эпизодик һәм яңа эпизодик роль. Менә шушы хәрәкәтне булдырыр өчен һәм һәрбер коллектив зур игътибар белән Казанда булган шушы ихтирамын тагын аныграк тойсын өчен без шундый тәкъдим кертәбез. Гран-при әлбәттә инде бер спектакль, чөнки менә без балаларны карап чыктык. Һәм балалар нигезендә чыннан да ул театр коллективы югарырак. Менә калган урыннарны 1нче урын әлбәттә бер спектакль һәм бер коллектив, 2нче, 3нче урыннарны 2шәр коллектив куеп, без аларга булган бүләкне авыл акчалата булачак һәм ноутбук бүләк ителәчәк. Без инде 2шәр урын билгеләсәк, сез каршы килмәссез микән? Юк, рәхмәт. Шуңа күрә әгәр дә сез бу идеяны хупласагыз, без шундый тәкъдим белән, ул безнең нигезләмәдә каралган, безнең андый рөхсәт бар, чөнки Мәдәният министрлыгы да Татарстан районыннан килгән театр коллективлары өчен эшләгән вакытта шундый бүленеш бар иде. Без менә шул форматны кертеп, шулай билгеләсәк, шуның нигезендә нигезләмәгә каршы килмичә бер хезмәт төзүсәк, сездән имзалар алсак, сез хуплыйсыз. Бу мәсьәләне тавышка куям.